Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн кадерле телевизор караучыларыбыз. Туры эфирда сезне сәламлый мин Айзилә Батырханова. Бүген 31 август. Ничек кенә бу сүзне әйтергә теләмәсәк тә, бүген 2022 ел җәйенең соңгы көне. Шуңа күрә дә бүген иң рәхәт, иң матур мизгелләрне искә төшереп, җәйге кояш нурларына төренеп, тәмләп бер чәй эчеп алыгыз. Мин ышанам, сезнең җәйгез файдалы һәм күңелле узгандыр. Кемнәр бу ялларда кая барым икән дип баш ватса, сезгә Түбән Кама шәһәренә барырга киңәш итәбез. Кама яр буенда бик матур Әхсән Фәтхетдинов музее урнашкан. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без сезне бүген Әкият иленә сәяхәткә чакырабыз. Менә инде 6 елга якын безнең Түбән Кама яр буен шушындый гадәти булмаган бина бизәп тора. Кай вакытта аны безнең шәһәребезнең энҗесе дип атыйлар. Бина эчке яктан да, тышкы яктан да бик матур. Бу бина безнең халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов Сарим улы истәлегенә багышланган. Әхсән Сарим улы Фәтхетдинов 1939 елның 7 июнендә Ширмешән районы Урман асты Үтәмеш авылында туа. Һөнәри белемне ул Түбән Тагил педагогия институтының сәнгать графика факультетында ала. 1969 елда Татарстанга кайта һәм 30 елдан артык Түбән Кама шәһәрендә яши һәм иҗат итә. Әхсән Фәтхетдинов ул рәссам, сынчы, нақышчы, агач уймалар остасы. Ул Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Ул Россия һәм Татарстанның рәссамнар берлеге әгъзасы. Әхсән Фәтхетдинов үзенең иҗаты белән татар халкының җанын ачып бирә ди аның турында сәнгать белгечләре. Чыннан да, ул тудырган рәсемнәр һәм агач скульптуралар һәр кемне татарның рухи дөньясы белән таныштыра. Ул көннәр буе ялгызлыкта, үз-үзе белән сөйләшә-сөйләшә иҗат итә иде дип сөйли аның турында замандашлары. Агачларны ул бармакларына сөял чыкканчы эшкәртә торган булган. Ул шулай итеп аларны иркәләгән. Ияләр циклы Әхсән Фәтхетдинов иҗатының югары ноктасы. Әлеге сериядагы эшләре өчен ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Кем соң ул ия? Ияләр образы ислам диненә кадәр булган тәңречелек чорына карый. Әхсән Фәтхетдинов ышануы буенча һәр нәрсәнең үз иясе бар һәм кешеләр аларга яхшы мөгамәлә күрсәтергә тиеш. Әхсән Фәтхетдиновның бу композициясында 60 ия бар. Ул әйткән, бу мин һәм минем ияләрем дигән. Бу ияләр сезгә барыгызга да ярдәм итәчәк дигән. Әхсән Фәтхетдинов бик күп татар фольклоры китаплары, әкиятләр укыган. Һәм ул монда шушы ияләрне, шушы образларны очраткан, һәм инде аның соңыннан бер артлы эшләре туып торган. Ул аларны иң беренче аерым-аерым итеп иҗат иткән, һәм инде соңыннан аларга моңсу булмасын өчен, аларга иптәшләр булсын өчен бер кайчан да агачларны кисмәгән. Ул кирәкмәгән, чиреп беткән, инде яна башлаган такталарны, бүрәнәләрне, агачларны урамнан, урманнан, су буйларыннан эзләп табып, аларны эшкәртеп, менә шушындый матур рамалар ясаган. Әхсән Фәтхетдиновның сынлы системасында төрки фольклорның төрле чыганакларыннан алынган мотивлар, шәрык әдәбияты, Габдулла Тукай, Дәрдемәнд, Рауил Фәйзуллин шигърияте үрелә. Мәсәлән, ул Рауил Фәйзуллин шигырьләренә иҗат ителгән рельефлы скульптуралар төркемен төзи. Ул татар халкының кире кайтмас югалтулары, азаплары белән сугарылган. Кабер ташлары, зират. Зиратта кешеләр генә күмелмәгән. Анда халыкның тормышка ашмаган хыяллары да күмелгән. Кемдер шигырь язып бетермәгән, кемдер җырын җырлап бетермәгән, кемдер сүзен әйтеп бетермәгән.
Җанын бушатырга теләп, Әхсән Фәтхетдинов дусты, шагыйрь Рауил Файзуллинга хатлар яза торган булган. Соңрак бу хатларны Рауил ага Әхсән хатлары исеме астында бастыра. Чынлыкта аларны хат дип атап та булмый. Бу рухи көндәлек. Анда көндәлек гади күренешләр түгел, уйлый белүче кешенең җан авазы, тирән фикерләре тупланган. Әхсән Фәтхетдинов Равил Файзуллинга 60-ка якын хат язган. Һәм инде менә Равил Файзуллин әйтә, ул хатларны машинада бастыргач, бер хаты 60-70 биткә кадәр җитә дип әйтә. Әхсән ага шулай ук атларны сүрәтләргә яраткан, бигрәк тә аларның моңсу күзләрен. Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов музее ачылгач, безгә кунакка аның хатыны Таисия Дмитриевна килгән иде. Һәм ул шундый сүзләр әйтте. Кызганычка каршы, безнең балаларыбыз булмады. Ләкин менә бу эшләре, бу иҗат җимешләре ул аның балалары. Һәм менә ул бик шат булыр иде. Аның балалары шундый матур, йортлы булганга. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, туры эфирда тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәм әти-әниләр колагына бер шәп яңалыгыбыз бар. Апуш Татар балалар театр студиясы яңа кастинг игълан итә. Искәртеп әйтик, агымдагы елның февраль аенда Апуш Татар балалар театр студиясы Сәйдәш мәдәният үзәгендә Казан мэры патронажы астында ачылды. Әле тагын 2 яңа студия ачылу көтә. Буларның барысы турында тәфсилләбрәк студиябыз кунаклары Татарстанның халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге театр актрисасы Зөфия Вәлиева һәм Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге белгече Рания Хөсәйн Василияр. Исәнмесез, хәерле хөрмәтле кунакларыбыз. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Рания, шушы шәп яңалык белән тагын бер уртаклашып китәле. Кайларда ачыла Апуш театр студиясы? Әйе, менә әйтеп киткәнчә инде Казан мэриясының уңышлы проектларының берсе булып Апуш театр студиясы ачылуы булды. Әлеге студияга инде кастинглар быелның февраль аенда игълан ителгән иде. Биредә инде 9 яшьтән 15 яшькә кадәр 100-гә якын укучы үзләренең көчләрен сынап карады. Һәм инде бирегә 30-га якын укучы сайлап алынды. Һәм алар инде 2 ай дәвамында профессиональ тәҗрибәле укытучылар белән актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, вокал буенча дәресләр үттеләр. Һәм инде менә әлеге театр студиясының йомгаклау чарасы булып дип әйтик инде. Әлеге студияның премьерасы булды. Әлеге спектакльгә инде әзерләнү 1 ай дәвам итте. Һәм инде беренче сәхнә эше итеп Рауил Бохараевның Мөдәррис Әгъләмов тәрҗемәсендә Апушның тылсымлы төшләре спектакле алынды. Һәм инде шуны да әйтеп китәргә кирәк. Әлеге спектакль татар телендә беренче тапкыр сәхнәләштерелде. Һәм инде әлеге спектакльне тамаша кылырга бик күп кунаклар килгән иде. Биредә инде шулай ук мөхтәрәм кунаклар Казан шәһәре мэры Илсур Метшин һәм инде Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Готыф улы Әхмәтов та бар иде. Һәм инде Илсур рәис улы Метшин әлеге студияга зур өметләр баглавын әйтте, үзенең хәер фатихасын берде. Һәм инде алга таба да инде менә Казанның һәр районнарында әлеге студияны җәелдерергә кирәклеген әйтте. Һәм Аллага тапшырып, сез бу эшне башлыйсыз. Һәм инде менә кастинг турында әйтеп узык. Безнең алга таба сентябрь аенда 2
кастинг көне көтелә, шулай бит? Әйе, менә шулай иттереп инде безнең Сәйдәш мәдәният үзәгендә шулай ук Апуш студиясе дәвам итәчәк үз эшен. Һәм инде менә тагын Ленин исемендәге мәдәният йортында 4 сентябрь көнне сәгать көндезге 12-дән кичке сәгать 6-га кадәр кастинг узачак. Һәм инде Чулпан исемендәге мәдәният үзәгендә 11 сентябрь көнне шулай ук сәгать 12-дән кичке сәгать 6-га кадәр кастинг узачак инде. Монда инде һәр теләгән кеше, бала дип әйтик инде, укучы 9 яшьтән 15 яшькә кадәрле үз көчен сынап карый ала. Яхшы. Ленин исемендәге мәдәният йортында узачак кастингта жюри әгъзасы Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева. Зөлфия ханым, әйтегезчә, менә балаларга һәм шулай ук әти-әниләргә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Тагын бер кат хәерле иртә, хөрмәтле алып баручыбыз Әйзилә, хөрмәтле тамашачылар, барыгызны да сәламлыйм. Нәрсә әйтергә кирәк? Балалар үзләре без теләп татар телендә аралашырга телибез, өйрәнергә телибез, татар сәнгатен өйрәнергә телибез дигән теләк, көчле теләк балада туу мөмкинлеге ул булмаса да, ул теге гаип түгел. Шуңа күрә сез дөрес әйтәсез, әти-әниләр өчен бу зур мөмкинчелек. Балалары татар телендә аралашуын ишетәселәр килсә, сөйләшүләрен ишетәселәр килсә, әти-әниләр бу мәгълүматны, бу яңалыкны уздырып җибәргә ярамый бу мәгълүматны. Чөнки бу зур бәхетле мөмкинчелек. Мин үзем 7 елга якын шушы театр юнәлешендә педагог буларак эшләүче буларак әйтергә телим. Элек шушы театр түгәрәкләре бушка укыта торган, ул урта мәктәпләрдә бар, хәзер дә баралар име, һәм ул йөкләнгән татар теле укытучыларына. Алар тырыша алып баралар. Ничек булдыралар. Ләкин аларга профессиональ дәрәҗәдә зур киңәшләр кирәк һәм зур остазлар кирәк, театрдан килгән белгечләр кирәк, укытучыларга. Зур ярдәм кирәк. Аннары түләүле түгәрәкләрдә барлыкка килде. 3 елга якын без Миләүшә Шәйхетдинова, Камал театр актрисасы, атказанган артисты белән, Миләүшә белән 3 елга якын без театр түгәрәген җитәкләдек. Анысы әлбәттә түләүле иде. Һәм барлык әти-әниләр өчен бу мөмкинчелек, ничек дип әйтим, күтәргесез. Чөнки 2-3 бала килсә бер гаиләдән, аларга инде ул бик катлаулы иде түләүле. Әмма бу Казан хакимиятеннән шушындый зур проект булдыру, бу беләсезме, бу чынлап та зур бәхет һәм зур мөмкинчелек. Шуңа күрә әти-әниләр барыгызга да әйтәм, килегез кастингка 4 сентябрь көнне Ленин мәдәният йортында сәгать 12-дән кичке 6-га кадәр булачак. Без сезне көтәбез. 11 сентябрь көнне Чулпанда инде әлбәттә, анысы проспект Победы урамы тирәсендә, шунда, шул районда. Алдан гариза бирү кирәкме? Әйе, алдан гаризалар җибәргә кирәк. Менә безнең электрон почтага. Электрон адресны хәзер без экраннарда күрсәтәбез. Әйе, нәкъ менә шушы электрон адреска гаризаларны җибәргә кирәк була, әйеме? Биредә инде исем, фамилия, әтисенең исеме һәм инде шулай ук элемтә өчен телефон номерын калдырырга кирәк булачак. Һәм ничек тә булса әзерләнеп килергә кирәкме? Менә нәрсәгә игътибар итсеннәр иде балалар? Бәлки шигырь микән ул? Үзләре турында сөйләргә кирәк булыр. Нәкъ театр училищесына кергән кебек алып килергә кирәк. Мәсәл, шигырь, яисә булмаса шигырь, бию һәм җыр. Чөнки кайбер мәдәният йортларында без спектакль нәтиҗә буларак мюзиклда куярга җыенабыз, шулай бит Рәнияйме? Спектакль гына түгел. Без инде күбрәк Миләүшә Наиловна белән классика манерасына, теге театрның, безнең татар театрының нигезенә салынган шушы классик манерасында укытырга телибез балаларны, классик әсәре белән татар драматурглар әсәрләрен алып. Шуңа күрә әйтергә кирәк, бу теге тренинглар гына түгел, дәресләр генә түгел, нәтиҗәсе спектакль булачак. Һәм сез үз балагызны, газиз балагызны, талантлы балагызны спектакльдә күрергә мөмкинчелек бар. Бәлки кайбер әти-әниләребез ишетеп бетермәгәндер. Тагын бер искәртеп әйтик, ничә яшькә кадәр әлеге кастингта катнаша алалар безнең балаларыбыз?
әлеге кастингка инде 9 яшьтән 15 яшькә кадәрле укучылар килә ала. Үз көчләрен сыный ала. Биредә инде алар җыр, бию, үзе турында кызыклы формада әзерләп килә ала инде. Һәм шулай ук жюри биремнәрендә Әтиәниләрне куркытмыйк, чөнки 7 яшьтән дә балалар шул хәтле сәләтле, талантлы балалар бар. Ачылып ята сәләтләре. Шуңа күрә сиңа 9 яшь тулмаган дип без алмыйча тора алмабыз. Әйе. Ниндидер Киләселәре килсә, димәк алар да килә алалар. Барыгыз да килегез 7 яшьтән алып мәктәп баласы булса, килергә мөмкин. Бик яхшы, димәк тагын бер тапкыр. Искә төшерик даталарны, ул безнең 4 сентябрь һәм 11 сентябрь. 4 сентябрь Ленин мәдәният йортында, 11 сентябрь Чулпан мәдәният йортында. Һәм кемнәр бәяләячәк безнең укучыларыбызны, бәлки бит инде стимулда булырга тиеш. Безне менә кемнәр карый икән дип. Әйтергә кирәк, һәрбер түгәрәктә, һәрбер менә шушы филиалда дип әйтимме соң, бик саллы безнең танылган, яраткан актерлар. Тәҗрибәле актерлар, шул ук Сәйдәш мәдәният йортында спектакль чыгарганда, алар белән безнең театрдан Резда Сәләхова эшләде тел буенча, тел осталыгы буенча, шулай бит име. Чулпан мәдәният сараенда Камал театры актеры Алмаз Сабирҗанов булачак, остазлары. Бик мөһим әйбер. Менә шушы Ленин мәдәният йортында инде мин әйткәнчә Миләүшә Наиловна Шәйхетдинова һәм мин Зөлфия Валиева укытучылар булачакбыз. Бик яхшы. Алга таба инде менә безнең яңа уку елы көтелә. Шуңа күрә инде менә балаларыгызны кайсы түгәрәккә бирим икән, ничек итеп аның иҗади мөмкинлекләрен үстерим икән дигән әтиәниләр колагына бу әлбәттә инде бик шәп яңалык. Һәм инде барлык әтиәниләрне һәм аларның балаларын әлеге кастингта көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, безгә яхшы кәеф белән киткәнегез өчен. Без инде сезгә алга таба уңышлар теләп саубуллашабыз. Кадерле тамашачыларыбыз, бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне теләп саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.